الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدر لتماشاشلار. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без сезнең белән Qur'ани Кәрим китабын укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез иншааллаһ. Хәзрәти Али радиллаһу анһу булай дигән: Qur'ан укылган һәм Аллаһ Тәгалә искә алынган йортта бәрәкәт арта. Анда фәрештәләр килә, шайтаннар кача. Безнең өчен күктәге йолдызлар балкыган кебек, Qur'an укылган йортлар да күк әһелләре өчен шулай балкып тора. Аллаһ Тәгалә барчабызны да Qur'an укучылардан кылып, безне бөек китапның санап бетергесез бәрәкәтенә ирештерсә иде дип сорыйбыз. Бүгенге дәрестә без ай һәм кояш хәрефләрен өйрәнәчәкбез. Ай һәм кояш хәрефләре. Гарәп әлифбасындагы 28 тартык 2 тигез төркемгә бүленә. Беренче төркем ай хәрефләре, гарәпчә камария дип атала, алар 14. Әлиф, ба, джим, ха, ха, айн, гайн, фа, قاف كاف ميم ها واو يا. Икенче төркем кояш хәрефләре, гарәпчә шәмсия дип атала. Алар шулай ук 14. Та, ثا, дал, ذال, ра, زي, سين، شين، صاد، ضاد، طا، ظا، لام، نون. Qamar сүзе гарәп теленнән ай, шәмс сүзе кояш дип тәрҗемә ителә. Шуңа күрә әлеге хәрефләр төркемнәре камария һәм шәмсия дип атала. Хәрефнең айлы яки кояшлы булуы артикльнең әйтелешенә тәэсир итә. Әгәр артикльдән соң килгән хәреф ай хәрефе булса, артикль ачык итеп укыла. Мәсәлән, әл-хәмду, әл-хәмду, әл-камару, әл-камару, әл-әрду, әл-әрду. Ай хәрефе ялгану сәбәпле артикльне ачык итеп уку тәҗвид фәнендә изһар камария дип атала. Әгәр артикльдән соң кояш хәрефе килсә, артикльнең лам хәрефе укылмый. Аннан соң килгән кояш хәрефе тәҗдидләнә, ягъни икеләтелә. Мәсәлән, әт-тину, әт-тину, әш-шәмсу, әш-шәмсу, әр-рахману, әр-рахману. Тәҗвидтә лам тәгърифле сүзне ошбу рәвештә, ягъни артикльдәге ламны төшереп калдырып һәм кояш хәрефен икеләтеп уку идгам шәмсия дип атала. Идгам шәмсия белән изһар камария кагыйдәләрен җиңел истә калдыру һәм бер-берсеннән айыру өчен кояш хәрефе артикльнең лам хәрефен эретеп юкка чыгара дигән ассоциацияне кулланырга мөмкин. Шушы ике төркем хәрефләренең айырмасы
ул авазның барлыкка килү урыны. Ай хәрефләре джим хәрефеннән кала, бугаз һәм ирендә барлыкка килсә, кояш хәрефләре ясалышында тел белән теш катнаша. Коръән укырга өйрәнүчеләргә гарәп хәрефләрен төркемләп, ягъни кайсысы ай, кайсысы кояш икәнлеген аерып ятлау мәҗбүри түгел. Чөнки язылышта артикльдәге ләмнең сәкенле яки сәкенсез, шулай ук артикльдән соң килгән хәрефнең тәҗдидле яки тәҗдидсез булуы күренә. Ләкин гарәп телен өйрәнүчеләргә ай һәм кояш хәрефләрен аерып ятлап кую таләп ителә. Әйдәгез, артикльдән соң ай хәрефе килү мисалларын карап үтик. Әл-яумә, әл-яумә, әл-кәфируна, әл-кәфируна, әл-хәкиму, әл-хәкиму, әл-мухсинуна, әл-мухсинуна, әл-джәннәту, әл-джәннәту. Артикльдән соң кояш хәрефе килү мисаллары. Әд-дину, әд-дину, ән-нәсу, ән-нәсу, әр-расулу, әр-расулу, әс-салихати, әс-салихати, Аллаху, Аллаху. Аллаһ сүзендә идгам шәмсия кагыйдәсе булу-булмау хакында ихтилаф бар. Кайбер галимнәр әлеге сүздә артикль һәм аннан соң килә торган кояш хәрефе булуны исәпкә алып, бу очракны идгам шәмсия кагыйдәсе дип күрсәтә. Икенче төркем галимнәр исә Аллаһ исемен аерым бер сүз буларак тәгаенләп, шушы урындагы кагыйдәне идгам шәмсия буларак билгеләми. Шулай итеп, мөхтәрәм дин кардәшләрем, бүген без ай һәм кояш хәрефләре белән таныштык. Онытмагыз, теләсә кайсы кагыйдә гамәлдә яхшы үзләштерелә. Алган белемнәрегездән файдаланып, Коръәнне әкрен генә укый торыгыз. Киләсе дәресләрдә очрашканга хәтле, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.